Бурханова Дания Ильяс кызына багышланган тапшыруда тагын бер кытлау хаты яңгырар. Бу юлы ерак Мәскәү шәһәренә туган авылы Зур Чирклейдан кытлау сәламнәрен килене Мәвлүдә, уллары Үмәр һәм Усман Аюповлар юллыйлар. Гомер агышы апабыз, арабыздан синең энеңне, безнең кадерле әтиебез, тормыш иптәшебезне тартып алды. Ләкин без барыбер бик якын кардәшләр булып, тыгыз аралашып яшибез. Шуңа күрә бүген синең генә түгел, безнең дә бәйрәм гаиләдә. Язмыш җилләре сине еракларга алып киттеләр. Зур Чирклей авылында туып син кияүгә Сызрань шәһәренә чыктың. Ә яшәргә тәмам да ерак, илебез башкаласында туры килә сиңа. Җизнәбез Фәрит белән 2 улыгыз, 2 киленегез һәм 2 оныгыгыз белән сез бик тату, күпләргә үрнәк булып, матур гомер кичерәсез. Дания апабыз безнең чын мәгънәсендә бәхет иләшер өчен туган кардәшебез. Аның ярдәме барыбызга да санап бетергесез. Кирәк чакта туры сүз белән дә, үгит-насихат белән дә ярдәм итә ала. Шатлыкта да, кайгыда да ул беренче җитә. Якыныбыз безнең бар кылган гамәлләрең сиңа меңләтә савап белән кире кайтсын. Без сине бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Дания диеп исемен биргән әти-әниләр. Бик якын, акыллы дигән мәгънәсен бик күпләре белмиләр. Булгандыр ул бәхете дә, кайгылар да килгәндер. Тик юбилей хөрмәтенә хәтердән сөртелгәндер. Алда сине якыныбыз тыныч картлыгын көтсен, исәнлектә һәм саулыкта синең һәр көнең үтсен. Рәхмәтебез чиксез сиңа, әйтеп булмый бетереп. Бүләк итик шәшкәләрне салкын көздә китереп. Ни ул шәшкә? Шиңеп бетәр, җырлар юллык бүләккә. Алар мәңге истә калыр, кереп түргә йөрәккә. Хөрмәтле Дания Ильясовна, бәйрәм кәефегез күтәренке булсын. Бәхетле булып, алда да яшәгез. Шатылықты тақайды да, ұлықты біз бірге, айырмасын язмыш біздіне өмірге. Күңеліңе шатылық тусын бәхеттерлі якынардан, чән бұсларыңы тірек болсын, сиңа авыр чақынарда. Күңеліңе шатылық тусын бәхеттерлі якынардан, чән бұсларыңы тірек болсын, сиңа авыр чақынарда. Яқты аяз болсын, тұрмышың күге, Кояшы нұрыны сиве, тик сиңа бүге. Сағышыларыны ұныт, йылмайып яшә. Йылдызларда күктән сиңа өндәшә. Күңелеңә шатылык тулсын бәхеттерле якынлардан, чән дусларыңы тірек булсын, сиңа авыр чакынларда. Күңелеңә шатылык тулсын бәхеттерле якынлардан, чән дусларыңы тірек булсын, сиңа авыр чакынларда. Сыналған йөрәгең типсен көчлерәк, тормышы юлларында бик күп көч кирәк. Йөрәктәге җыр
şatılık dolsun bäxtlerle yakınlardan Can dostlarını direk olsun Sina avır çaklarda Güneleye şatılık dolsun bäxtlerle yakınlardan Can dostlarını direk olsun Sina avır çaklarda Büyügen türlü bülekler Canı köngelinden çıkma Mahkur tilekler Şaklık da kaydı da Bu ikimiz birge Ayırmasın yazmış Bizine ömürge Köngeliğe şaklık dolsun Bäxtlerle yakınlardan Can dostlarını direk olsun Sina avır çaklarda Güneleye şatılık dolsun Bäxtlerle yakınlardan Can dostlarını direk olsun Sina avır çaklarda Güneleye şatılık dolsun Bäxtlerle yakınlardan Can dostlarını direk olsun Sina avır çaklarda Güneleye şatılık dolsun Bäxtlerle yakınlardan Can dostlarını direk olsun Sina avır çaklarda